Егеттер, ватанда хакласлар көнне һез нисек әзерләнәһегез? Буда мин бүген матур итеп сәсемде алдырырга булдым. Шуңа бүген барбершопта. Сәлам Ильяс агай, хәлдәрең нисек? Яхшы, үҙең нисек? Минеке лә һәйбәт. Менә Ильяс агай, мин бүген сәсемде матур итеп алдырырга килдем. Бүгенге көндә модала нинди прическалар? Рустам, бүгенге көндә модала бик күп прическалар. Күбе улар Голливудтан килә. Һуңгы елда андеркат дигән прическалар модала. Кроп, Цезарь прическаны бөтәле белә, чөнки уны Тимоти киеп йөртә. Һәм Кроп ул безгә Острый козырьки дигән сериалдагы төп персонаж йөртә. Һәм андеркат прическа тоже Голливудтан килгән, уны Брэд Питт киеп йөртә. Менә был һөнәрдә һин кайда үзе эшләдең? Бик кызык хәл булгайны. Мин 9нчы сыйныфта укый йөрөйдем. Имтихандар алдында безгә бер колледждан килделәр дә бит инде. Әйтәләр, әйдәгез безгә колледжга килегез парикмахер профессиясына укырга. Мин бит инде уйлыйм, китсә мин бер кайсан да парикмахер булмаем дим бит инде. Шуңа бит инде 10нчы, 11нчы сыйныфта укыдым да гимназияла безнең районный центрда Гугарсында. Шуңа бит инде армия сафтарына барып кайттым да, шуны уйлыйм бит инде. Артабан нишәргә тәм итте. Нинди профессияны үзләштерергә дип. Шуны исемә төшеп китте, мин бит инде. Бер мәктәптә укыган сафтарда уйлана торган прическалар торганда, образлар торганда һәм әйтәле мин барберга укып сыгам дидем дә укып сыктым бит инде. Бер ел элек уже, бер ел уже барбершопта эшләйм. Ильяс агай, сер булмаһа, һиңә үзеңә көненә нисә һум акча төшә? Сер була шул. Рустам, мин менә беләңме, акча турында улай сөйләшергә яратмыйм. Тик һиңә әйтәм, көн һайында билмән һатып алып ашарга миңа акча итә. Мин шуңа бик шатмын һәм миңа күп кәрәк. Беренче тапкыр сәс алганыңда итләйһеңме? Әйе, итләйм. Мин тәүге тапкыр атайымның сәсен алгайным. 7нче сыйныфта укыйм. Атай машинканы бирде дә, "Мә улым, өйрән минең сәсемне алырга" диде. Кызларның сәсен алганың бармы? Мин бер тапкыр гына бер кызгайның сәсен алдым. Минең уйлавымча, беренче тапкырга ул бик яхшы булды. Ильяс агай, һиңә зур рәхмәт. Рәхмәт килгәнең өчен. Кызлар, минең сәсем һезгә охшаймы? Егет кеше көчле, батыр гына түгел, бөхтәле булырга тиеш. Рөстәм Тәкъбәтов, Ильяс Байгускаров, Тау-Тау хәбәр өчен.